Узган чыгарылышта мен Чирмшан елгасы турында сезгә сөйләгән идем. Менә бүген шушы Чирмшанга ага торган изге чишмә турында сөйләргә булдым. Бу чишмәнең суы аеруча да шифалы, чөнки ул зәңгәр балчык аркылы уза. Шушы балчык аркылы узганда ул инде бик күп макро һәм микроэлементларны үз иченә ала. Һәм иң мөһиме, әлеге суда Менделеев таблицасының барлык файдалы элементлары да бар. Бу суда ион серебра күп. Әйен хәзер тикшереп карыйк әле. Дөрестән дә бик тә үзенчәлекле. Әлеге чишмәнең суы бер кайчан да бозылмый. Әйе, менә мисал өчен тәрзә төбенә куярыгыз гади суны һәм инде әлеге чишмә суын. Гади су бер ай эчендә ул яраксыз була. Әлеге су бер үзенең тәмен дә, бер сыйфатын да югалтмаячак. Бу миңа калса, авылдан шәһәргә су алып килүчеләр өчен менә дигән. Әйткәнемчә, изгеләр чишмәсе дип юкка гына әйтмәгәннәр. Бу урынга бик күп җирдән кешеләр дугалар кылырга Аллаһ Тәгаләдән теләкләр теләргә җыелалар. Беләсез килсә, бу чишмәне инде 3 тапкыр күмгән булганнар. Өчесендә дә ул бәреп чыккан. Һәм инде бу дөрестән дә үзенә бер мөгъҗизадыр. Әйткәнемчә, монда кешеләр гаиләләре белән киләләр, рәхәтләнеп ял итәләр. Монда инде махсус менә беседкалар да бар, шашлык кыздырырга торган урыннары да бар. Гомумән, гаилә белән килеп, ашап, эчеп, матурлык карап китәргә мөмкин. Изгеләр чишмәсе турында сөйләдем, инде минем артта Хуҗалар тавы. Әйдәгез, өскә үк меник, һәм мин сезне аның белән якыннанрак таныштырам. Киттек. Син эшләп калдың. Ними без мени? Вардың мени? Кит инде җүләр. Әйдә. Эй, сине кая бир? Нәрсәсе бар инде, рәхәтләнеп, саф һавасы булып, менәсе бит инде. Бүгенгә булса, иртә күрсәтеп бетерәм. Әйдә. Моңлы чишмә уяна кич, гөле бакчасын йөгереп чыгам, кем моңлана күренми һич. Яшьлегем чишмәләре еракта хокым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Яшьлегем чишмәләре еракта хокым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Син бул Таһир, булам Зөһрә, икәүләшеп эчәрбез моң чишмәләрен көндезен кич. Яшьлегем чишмәләре еракта хокым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Яшьлегем чишмәләре еракта хокым моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Калыр ул югалмас чишмәләр. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Афәрин дуслар, бүген безнең белән монда бик сәләтле сәлкешебез, бик сәләтле сәлкешебез, сәләт рухият аланының сәлкеше Таңсылу. Таңсылу шул ук очракта төрле инструментларда уйный, фортепиано, укулеле һәм
Шул ук бер рәттән әлбәттә хәтта авызын ачмыйча да сөйләшә дә белә икән. Бүген инде әнисенең репертуарыннан бик матур җырны безгә башкарды. Таңсылу, гомумән әйткәндә, ничек сиңа Сәләт Биләр форум? Гомумән ничек форум сиңа? Бик шәп. Мин монда беренче тапкыр. Миңа бик нык ошый, бик нык. Рухияттә, гомумән әйткәндә, менә үзенең ниндидер булса вокаль сәләтләреңне, җырчы сәләтеңне ничек булса үстерүгә мөмкинчелекләр бармы һәм ничек үзгәрә көндән-көн синең көндәлек тормыш мизгелләрең дип әйтсәк була? Монда бик күп сәләтле кешеләр, монда бик күп сәләтле балалар, һәм монда мин үзем итеп тоям. Монда миңа өй кебек бу урын. Гадәттәгечә, менә шулай булып чыга, Сәләт рухият аланда еш кына ниндидер булса да алан кысаларында барлыкка килгән җырлар заман узганнан соң чын-чыннан Татарстан, хәтта чит илләрдә дә бер хит форматында танылып китә, андый җырлар да шактый күп. Менә кичкенә генә сорау, менә киләчәк сәләтле сәлкешләргә нәрсә дип әйтер идең? Менә кичкенә балаларга, бүген кичкенә балаларны күрдек. Үзегез булыгыз, яраткан әйберләрне эшләгез, яраткан эшне эшләгез һәм яратыгыз. Рәхмәт сезгә бик зур, кызлар, егетләр, рәхмәт Таңсылу килгәнегез өчен, дуслар. Без Сезгә рәхмәт. Жанлы Сәләт эфирында, Жанлы Сәләт студиясында үзебезнең тапшыруыбызны башлап җибәрәчәкбез. Эфирда, дуслар, Жанлы Сәләт һәм инде әлбәттә без сезнең белән YouTube'та турыдан-туры эфирда төрле кызыклы тормыш мизгелләрен һәм Сәләтнең кызыклы вакыйгаларын, кызыклы чараларын яктыртып китәчәкбез. Бүген бик күп сәлкешләр аланда, биредә кичкенәдән улларга кадәр һәм инде шулар белән бер рәттән безне турыдан-туры эфирда дөньяның төрле почмакларында безнең татар яшьләребез, безнең сәлкешләребез, алдагы елда килгән балаларда безнең белән бергә монда. Әйдәгез бергә комментарийларны укып алыйк, кемнәр бар микән безнең яныбызда? Кемнәр бар монда, дуслар? Карап отабыз. Раушан дип язалар биредә, дуслар, Раушаннар монда. Безне карыйлар, рухият монда диләр. Ярчалы сәлкешләре юк, безнең кебекләре. Хәтерлим, аларның шундый кызыклы бер кричалкалар да, сүрәннәре дә бар иде. Һәм пау саба дип тә язганнар. Әйдәгез әле бу аланнарга, дуслар, сәламнәребезне җиткереп, кайнар кәефле, күтәренке кәефле дулкыннарыбызны һәм шулар белән бер рәттән алар турында кызыклы бер видео язмабызны карап алыйк. Сәлам, дуслар. Жанлы Сәләт, һәм инде Сәләтнең җанын тәшкил итә торган аланнар белән таныштырыйм әле үзегезне. Әйдә киттек. Сезнең игътибарыгызга Сәләт рухият аланы. Беләсегез килсә, әлеге алан иң сәяхәт итүче аланнардан. Әйе, аларның сменалары Әлмәттә, Әтнәдә, Ярчаллыда узды. Инде бүгенге көндә алар Камы табагында үзләре сменаларын уздырып, Сәләт Биләр форумына килеп җиттеләр. Ильяс Сафиуллин шушы аланда сәлкеш булган һәм беренче җырларын нәкъ менә шушында иҗат иткән. Сәләт рухият аланы маленький җырына беренче булып бию уйлап таптылар. Малиновый день подходит к концу, а мы с тобой здесь в малиновом лесу поем малиновые песни под бледным мерцанием малиновых созвездий. Малиновый цвет моих отважных брюк, как солнце, освещает все вокруг. Я погружаюсь в ритмы танца, и нечего пытаться метаться, тут некуда деваться. Гляди туда, где закат такой малиновый, ты видел его одного лишь наполовину. Он будет тебе напоминать по утрам тот малиновый вечер, тот малиновый рай, тот праздник, который мы с тобой здесь отметили. И что, нет малиновый его на белом свете? Эй, держи шокей, заряжай пластинки, Аллах идет в малинке. Сәләт Ярчаллы аланы. Беләсегез килсә, алар Сәләт рухият белән 3 ел рәттән күршеләр булып яшәделәр. Аннары соң күчеп киттеләр. Алар ел сайын панамкалар киеп киләләр иде. Бу елда традицияларына хыянат итмәгәннәр, панамка исемле футболкалар кигәннәр. Аңламча сезнең башыгызда хәзер футболкалар әйме? Сер итеп кенә әйтәм, бары тик аларда гына иң тәмле иртәнге ашлар. Кичкат на завтрак, Орел на полник, хачапури на соник. Бу елны Ярчаллы аланында беренче тапкыр кышкы смена узды. Һәм бу егетләр ул сменадан кайтып та тормаганнар ахырсы. Сәләт Сабаның гербында чыршы ясалган. Бары тик Сәләт Сабада гына смена ачылышында һәм аның ябылышында вальс бигиләр. Сәләт Саба аланы. Ул Саба районы балалары өчен ясалган махсус смена. Сәләт Раушан аланы, иң өлкән алан. Ага 1994 елда нигез салына.
Сәләт Раушан аланы иң интеллектуаль алан. Шуңа күрә дә аларның символы ябалак. Шушы аланда Сәлкеш, Әйдаман, баш җитәк. Ахырда Сәләт яшьләр үзәгенең директоры булган Айгөл апа Габдрахманова да булган. Чынлап шулаймысың ул? Hey, ул гына түгел, җәйге аланнарның координаторы Игорь абый Смирнов та безнең аланнан. Алайса мин сезне кафега кадәр илтәм. Без 4 алан белән таныштык, әлегә җитеп торыр, ашыкмыйк. Сүзне Илсур абыйга бирәм, бераздан дәвам итәрбез. Әлбәттә, Сәләтнең даими партнерлары бар, достар. Һәм алар белән бергә, без аларга чын-чыннан рәхмәтле, алар белән бергә без үзебезнең эшләвебезне дәвам итәбез. Әйдәгез партнерларыбызга рәсми буларак рәхмәт сүзләребезне белдерик. Татарстан Республикасы Яшьләр министрлыгы, Татарстан Республикасы Яшьләр дипломатия академиясе, Россия мәктәп укучылары хәрәкәте Бөтенроссия иҗтимагый дәүләт балалар яшүсмерләр оешмасы, Созвездие Йолдызлык ачык республика күләм телевизион яшьләр фестиваленә аеруча рәхмәт. Татар радиосы милли радиостанциямыз 105 FM ешлыгында даими рәвештә безгә татар җырларын һәм татар тапшыруларын яктырта, дуслар. Тат телеком операторы, югары мәгълүмати технологиялар һәм мәгълүмати системалар мәктәбе, программистлар мәктәбе һәм Мәскәү политехника университеты. Алар белән бер рәттән алып баручылар өчен махсус кием тәкъдим иткән, әлбәттә безнең яраткан Сәләт Store проектына аерым рәвештә без рәхмәт сүзләрен белдерәсебез килә. Аеруча Булат абый Камаловка сәламнәр дә моннан җиткерелә, дуслар. Шулай итеп дәвам итәбез һәм бездә хәзер Сәләтле Сәләтнең кунагы. Сәлам, дуслар, кем дип уйлыйсыз? Бүген бездә кунакта без иң күп җырларның башкаручысы, Сәләттә танылган җырчыбыз һәм безнең Сәлкешебез, Айдаман абыйбыз, төрле конкурсларда җиңүче, Татарстан Республикасының атказанган артисты, шул ук безнең белән бергә безнең абыйбыз Илназ ага Сафиуллин дип аны заманда Роберт абый Исламов әйткән. Илназ абый, сәлам. Сәлам, Илсур, сәлам баршагызга да, бик шатмын күрүемә. Мине атабызганда ветераныбыз дигән сүзне оныттым. Мин, беләсезме, шул ветеран сүздән ничектер булса да ерак торырга тырышам, чөнки ветеран дигәннән ничектер булса да үзеңдә кертергә туры килә кайсы бер очракта, шуңа күрә ветеранмы без дип уйлап куям, шуңа күрә. Илназ абый һәр очракта күңеле белән, йөрәге белән яшь һәм яшь булгач, без ветеран сүзен ничектер булса кулланмыйбыз. Шул ук вакытта, әлбәттә, Илназ абый без бик күп конкурслар лауреаты булып бер рәттән һәр очракта безнең белән бергә шундый Гади абыйбыз дигән кебек. Илназ абый, күп кенә кызыклы сораулар килә һәм шу сорауларны сорарга тиешбез. Без балалардан килде. Менә сәлам Илназ абыйсы, Биләр җире сагындыртамы дип язалар син. Биләр җире әлбәттә һәр вакыт сагындыра. Ел сайын әлеге җирлеккә килергә тырышабыз. Инде хәзер кунак буларак. Шулай да Сәләт мине бер кая җибәрми. Мин 98 елда 7-нче сыйныфта монда 2 көнгә генә килгән идек. Әлмәттән 7-нче сыйныфта укыганда фестивальгә. Ә инде даими рәвештә 2002 елдан миңа 16 яшь булганда бала буларак килеп менә шулай рухияттә, аннары Әйдаман булып, шулай ел сайын әлеге җирлек ул үзгәрә торды, технологияләр үзгәрә. Кешеләр үзгәреп тора бит, ләкин шулай да ул еллар сагындыра һәм менә ел сайын рәхмәт Сәләт аланына шакырып торалар, җырлар язылып тора. Беренче тамашачым минем Сәләт булды, беренче язган җырларым Сәләттә язылды һәм әлбәттә һәр вакыт сагынып кайтабыз. Илназ абый, менә син Сәлкеш булганда узучы форум белән хәзерге форум ничек аерыла һәм нинди уртак нукталары бар? Менә нәрсә белән охшаш һәм нәрсә белән аерыла? Ул җырлар, теге җырларда да шагыла, Сәләтнең җырларында теге палатка, ушак һәм гитара. Ул вакытлар, безнең вакытлар җыры инде ул. 2002 елларда хәтерлим, без монда ширамгә утырып, ялан аяк, менә хәзердә мин ялан аяк. Рәхәт. Ушакта гына пешерелгән шундый ашамлыклар, ризыклар,
шундай форматта иде, шулай ук палаткалар, ләкин бүген бит инде палаткалар бүтән төрлерәк. Шартлар әлбәттә ел сайын күбәеп тора, шартлар зурайып тора һәм яхшыланып тора. Шул, беләсезме, менә ел сайын һәр килгән яңа бала өчен аңа беренче килгән елы һәрвакыт сагындырачак. Һәм ул ниндидер менә теге безнең өчен biz belki birinci yıllar sağındırıp turadır evet. Bugünkü gün buğun üçün, balalar buğunlar üçün. Mine bugünkü günler kileşekte sağındıracak. Hem şulay alğa taba her vakit buğundan buğunga tradisiyalar kalıp, mine şulay barırga tiyişindi ol. İlnaz abi, kızıklı sıravlardan birisi, muhtemelen büyük ihtimal bilen elbette bizning abaylar yazgandır bu sıravda. Sizning ijadыңызга сәләт нинди тәэсир бирде, нинди йогынты ясады, ничек үзгәртте дип әйтә алабыз? Мин Илсур булайрак җавап бирерим, инде кабатлап әйтәм. Сәләттә беренче тамашачым булды. Беренче җырымны яздым, ничегрәк булды ул, менә искә төшереп узам. Нәкъ менә шушы җирдә биләр 2002 ел, төп түгәл 20 ел элек, 20 ел узган дуслар. Biz ruhiyat alanı, ул вакытта мин сәл кеш, монда фестиваль ярышлар бара, bütün ярышларда, күпчелек ярышларда беренче урыннарны яулап, моннан кубок алып кайтып, ул вакытта кубокларны теге шундай хәзер бит Самрух премиялары узып тора, менә шунда bütün ул вакытта кубок бирәләр иде. Менә һәм без ул кубокны яулап алдык, Әлмәткә кире кайттык рухият аланына. Һәм bütünесе арыган budkalarga yattık. Ул киләсе көнне фестивальдән кайтып, инде әлбәттә балаларны бер генә дә әйдаман уятмады. Йокласыннар. Чөнки арып кайтып, җиңеп кайтып. Җиңүнең тәмен тотып. Мин иртән тордым үзем. Күбесе йоклый, чыктым урамда табигатькә. Һәм тып-тын урамда. Томан сарган шундай бүтүнесе йоклыйлар. Гитараны алдым кулыма. Һәм менә беренче җырымны тиздән китәргә дип аталган беренче җырымны иҗат иттем. Менә сәләттә барлыкка килгән, ул сәләттә барлыкка килгән күп җырларның менә беренчесе иде. Беренче язган җырым. Зур рәхмәт Илназ абый. Әлбәттә безнең гадәттәгечә килгән кунаклар белән без уен уйнап алабыз. Уенны сез үзегез сайлыйсыз. Әлбәттә нинди сайлау мөмкинчелекләре бар микән? Әйдәгез карап алыйк дуслар. 1-4-5 sanını salıyıq. Так, бишле билгесе булсын. Бишле бирәбез Илназ абыйга бүген, бишле билгесе. Инде уен. Так. Aha. Бишле билгесе, biz монда әлбәттә җырны белергә тиешбез. Короче, кагыйдәләре бик гади. Кызыклы üç jırımız var bizning. 3 jırdan bir yol alıngan. Ул biz onun sözlerini başlap җибәрәбез. Синең вазифаң аны дәвам итәргә. Инде җырны башкаручысын белсәң, вообще аеруча зур рәхмәт әйтәчәкбез. Башлап җибәрәбез. Беренчесе, хәзер Илназ абый. Һәр вакыт Кайтар кояшны, кайтар айларны. Кайтар кояшны, кайтар айларны, туктат җилләрдәй, вакыт дустыңны, юк кайтармас ул үткән елларны. Күләш күзләрдә. Үземнең җырымның сүзләрен искә төшерә алмыйм. Җырның исеме изге юлларда. Исеме изге юлларда. Менә җырчысының исемен хәтерләмим. Илназ абый Сафиуллинның җыры бу дуслар, белеп калыгыз. Дәвам итәбез. Син хәзер әзер, biz хәзер әзер. Син хәзер әзер, biz хәзер әзер. Да-да-да-да-тай. Сайра, сайра син. Bravo, Илназ абый Сафиуллинның башкача. Өченчесе biraz гына авыррак, безнең редакциядә аеруча Илназ абыйның җырларының фанатлары бар, шуңа күрә кабат урый төрә җылы юрганына. Хәзер. Беләм. Кабат урый төрә җылы. Все, бу бит инде беләм. Кабат урый төрә җылы юрганына. Хәзер. Рәхмәт.
Эритип яндыра көңелемне. Рәхмәт, битараф шәннәрен белмәдек. Язмыш бүләк иткән тормыш серләрен. Килмәдең. Юл шатында күрдем синең эзләрең. Браво. Рәхмәт дип аталган җыр. Башкаручыбыз Илназ абый Сафиуллин. Әлбәттә, шул ук очракта без Илназ абыйны кичкенә җырлар белән, сынау белән берләттән Илназ абыйны тулайым тыңлыйсы килә, дуслар, һәм шушы мизгелдә без Илназ абыйга гитарамны алмаган идем. Гитара бездә бар. Илназ абыйны җырлатырга дигәндә, гитараны гына табып алабыз, дуслар. Гитара һәм Илназ абыйны җырлатабыз. Так. Ага, гитарабыз. О, гитара. О, гитара, менә шундый гитара. Так. Теге яшьрәк шактагы такая пацанская гитара. Егетләрчә яшүсмерләр гитарасы, дуслар. Так, нәрсә җырлыйк микән? Әйдәгез. Әйдәгез. Искә алдык Әлмәт шәһәрен. Мин әти-әниләргә сәламнар әйтеп узыйм һәм әтием Зиннур Сафиуллин язган менә куплет-припев, куплетын кушымтасын бергә кушылып җырлыйк. Барыбыз да беләбез. Әтиемнең легендар җыры. Кайыннары ай-ай ак икән, сөю белән тулы шак икән. Кайыннардан якты моңы тама. Кайыннары ай-ай ак икән, сөю белән тулы шак икән. Кайыннардан якты моңы тама. Бу бит бәхет төне, эзлә бәхетеңне. Юк, йоклама, егет, йоклама. Бу бит бәхет төне, эзлә бәхетеңне. Йоклама, сәләт. Юк, йоклама, сәләт, йоклама. Юк, йоклама, сәләт, йоклама. Зур рәхмәт, дуслар, безнең белән бүген кунакта Илназ абый Сафиуллин. Рәхмәт. Рәхмәт, Илназ абый. Зур рәхмәт, Илсур. Хәзер biz тиздән аланнарның роликларына, презентацияларына күчәбез, дуслар. Аланнар турында мәгълүматны бирүне дәвам итәбез. Карабалыгыз Жанлы Сәләт тапшыруында, Жанлы Сәләт YouTube каналында күрешәбез, дәвам итәбез. Безнең белән калыгыз. Тормыш дигән орманда югалма ялгыш. Кил янама якынрак алсалмак сулыш. Әйе, җәйнәсендер эшеңә, күңел аш бар кешеңә. Hey, каушама бие бу бит сиңа таныш. Күп уйлама, бирәк җиңел бу рәхәтне тыю. Курыкма, монда сездән бездән башка бер кем юк. Әйе, мин сине эзлимдер, күзләреңдә күзлимдер. Аралардан югалма, монда бу кыю. Авар сине табу. Өйгә кайтамады. Тирә кара урман. Сәлам, дуслар, biz кире безнең студиябызга кайтабыз һәм тагын бер кат рәттән әлбәттә Сәләт Биләр форум, Сәләт аланнарының һәм Сәләт проектларын барлыкка китергән, безгә ярдәм иткән барлык дусларыбызга, барлык партнерларыбызга, барлык юлдашларыбызга, безнең белән бергә бу юллардан барган дусларга рәхмәтләребезне әйтеп китик. Дуслар, беренче рәттән Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгына аерым рәвештә зур рәхмәт әйтәбез. Татарстан Республикасы башлыгы Рөстәм Нургали улы Миннихановка сәламләребезне юллыйбыз һәм рәхмәт сүзләрен әйтәсебез килә. Шул ук очракта инде Яшьләр дипломатия академиясы һәм аның җитәкчесе Дилбар апа Садыковага аерымча рәхмәт сүзләрен юллап җибәрәбез. Россия мәктәп укучылары хәрәкәте, Бөтен Россия иҗтимагый дәүләт балалары яшүсмерләр оешмасы, Созвездие йолдызлык ачык
Республика Кулям телевизион яшьләр фестивале, Тат телеком операторы, югары мәгълүмати технологиялар һәм мәгълүмати системалар мәктәбенә, программистлар мәктәбе, Мәскәү политехника университетына һәм инде әлбәттә алып баручыларга güzel, матур, заманча киемнәрне тәкъдим иткән өчен Сәләт Store проектына аерым рәвештә рәхмәт сүзләрен белдерәбез, дуслар. Ә без дәвам итәбез. Бездә тагын кунак кирде-чыкты рубрикасын дәвам итәбез. Һәм бүген сезне яңалыклар белән түгел, кызыклы фактлар белән таныштырырга тырышачакмын мин, дуслар. Белеп калабыз, мәсәлән, Олы Ширмешән елгасында онда тукталып калганда, аның озынлыгы 230 километр тәшкил итә икән. 230 километр тәшкил итә, дуслар. Шуның белән бер рәттән форумыбызның зур, монда хәтта 150 палатка бар. 150 палатка. На самом деле 177 палаток на форуме. Ким сөйли монда, дуслар? Мен вообще гомумән әйткәндә как бы сам только монда булырга тиеш. Ну, ладно. Ярый, ишетелмәгәндер, дуслар. Дәвам итик. Хәзер форумда территориясендә 698 бала бар. Күз алдыгызда китерәсезме? 698 бала. Какие 698? Их тут 750. Да, кто со мной разговаривает? Господи, боже мой, что тут происходит-то, друзья? Кто у нас здесь? Где-то кто-то подсказывает, кто-то знает лучше меня, что происходит на форуме. Салям, приветствую. У нас сегодня в гостях Ким Галачан. Друзья, Ким, приветствую вас. Очень здорово. Человек, который знает ответы на все вопросы, и мне кажется, всегда интересно. Я очень много посмотрел эфиров с вами, вообще очень люблю вашу игру, правда. Сегодня мы будем вас тоже немножко мучить, задавать вам вопросы, как вам вообще здесь целый день здесь проводите. Вот, готовились. Я уверен, что каждый человек, который садится за один стол со знатоком, говорит: а что, реально все знаете? Ну, если бы все знали, было бы неинтересно. Было бы неинтересно, согласен. Ну, по крайней мере, это, да, это очень такая интересная история. Во-первых, я знаю, что ваша супруга тоже играет в ЧГК. Да. И я уверен, на 99,9% все говорят: а дома играете? Ну, немножко. Ну, не то чтобы прям суперактивно. Времени не так, чтобы хватает еще и дома играть. Ну, как сказала ваша супруга, а какой Ким в быту? На что она ответила: вы знаете, он так много работает, что в быту я его не вижу. Я буквально смотрел недавно. Да, ну это правда. Это правда. Ну, мы пытаемся как-то быт себе облегчить вот, какими-то способами. Вот. Как вообще в целом форум? Я знаю, у вас сегодня был мастер-класс, возможность посмотреть, пообщаться с детьми. Как ощущение, в целом атмосфера? Хорошая. Ну, то есть, во-первых, организация очень классная. Я вижу, сколько здесь вот палаток действительно установлено, там 177. Да. Впечатляет само по себе и пространство, очень здорово организовано. Понятно, что я еще не успел все обойти, и, к сожалению, погода действительно не мотивирует сильно гулять вне шатров, потому что природа постаралась, прям жарко. Вот. На лекции было достаточно много народу. Вот. Я как-то старался взаимодействовать с аудиторией. Там ребята не только рассказывал, но им какие-то вопросики задавал. А как вообще готовность детей в целом, если оценить по форуму? Потому что вообще ЧГК — это традиционное мероприятие на этом форуме на протяжении десятилетий. И как бы детям это всегда интересно, они всегда стараются, это всегда очень здорово и круто. Ну, основную готовность мы будем, конечно, вечером проверять, когда будут вопросики задаваться. Вот. А так я сегодня задал вопрос. Есть такое понятие бинго, что где когда, то есть вопросы, ответы, которые часто попадаются. Например, я спросил детей, которые квантовой физикой явно не увлекаются, что такое код Шрёдингера, там, ну, мне кажется, половина подняли руки, знают, что это замысленный эксперимент. В целом, да, такой момент. Ну, это просто есть традиционная формула, если в ЧГК говорят, не знаешь ответ, надо отвечать Александр Сергеевич Пушкин. Да? Такое тоже есть, да. Такая. Ким, на самом деле у нас есть очень классная рубрика, мы всегда, когда к нам приходит какой-то гость, мы его мучаем, ну, по-хорошему, да, в данной ситуации мы с ними играем в какую-то игру. Мы бы очень хотели сыграть в одну очень классную игру с вами. Вы прям не поверите, но игра реально интеллектуальная, там целых 2 вопроса. Вот. Отлично. Да, они очень похожи на ЧГК. Будем считать, что они вообще, собственно, родом из ЧГК. Попробуем? Давайте. Итак, первый вопрос. Мы все в ЧГК, я знаю, люди очень любят черный ящик. Типа, всегда же интересно, когда есть какой-то предмет, который надо угадать. Мы не исключение, у нас тоже есть черный ящик. Сейчас он выйдет. Пара-па-па-пара-па-па-пам-пам, па-па-па-пам-пам, па-па-па-пара-па-па-пам,
Ну, не такой прям классный, как, естественно, там, не в скудничном саду, да? Тут Но вполне себе черный, вполне себе ящик. Вот такой. Смотрите, дело в том, что вопрос очень интересный. В 1445 году Иоганн Гутенберг создал первый типографский станок. Так. Но тот результат, который дал этот типографский станок, впервые появился еще в 704 году нашей эры, в 8 веке, в, скажем так, его не печатной, а рукописной версии. Это были такие мантры. Вопрос. И вот результат деятельности этого станка мы спрятали в этот черный ящик. Внимание, вопрос. Что в черном ящике? Ну, первая книгу, которую напечатал Гутенберг, это была Библия, как бы, естественно. Ну, то есть, вообще, в принципе, это должна быть... По идее, Библия. Ну, по идее, вообще, в принципе, должна быть книга. Ну, книга, это, конечно, да. Что же еще печатать Давайте проверим. На печатном станке? Абсолютно верно. Здесь находится книга. Да, здорово, это правда, это книга. Спасибо. Вот, а книга основателя, руководителя проекта «Салят» Джаршевкет Сулейманова. Сулейман, это сборник его стихов, я думаю, у вас... Я просто знаю, что вы очень большой любитель изучения иностранных языков. На секундочку, да, у нас Ким, выпускник Московского государственного института международных отношений МГИМО МИД России. Знаю, что говорите хорошо по-английски, у вас есть неплохие знания в испанском языке, так что татарский, я думаю, вместе наряду с родными языками вам прям поможет. Вы, мне кажется, а как с туркменским вообще? Вот, остались со школьных лет какие-то знания туркменского? Да, вот так, но остались, да, Ашхабад никуда не делся. Ну, здорово. Вот. И второй вопрос. Дело в том, что второй вопрос, видео-вопрос, нам автор лично его снял. Вы не поверите, но автор вопроса министр по делам молодежи Республики Татарстан Тимур Джавдеш Сулейманов и его видео-вопрос. Автором текста гимна Российской Федерации является Сергей Михалков. Автором текста гимна Республики Татарстан является Рамазан Байтимеров. Внимание, вопрос. Кто является автором текста гимна МГИМО Московского государственного института международных отношений? Я его даже знаю, это текст гимна. Мы родились под сенью великого МГИМО, прекраснейший из всех земных династий. Это Сергей Викторович Лавров. Абсолютно верно, да, правда. Автором гимна МГИМО МИД России является наш 17-18 лет, по-моему, бессменный министр иностранных дел Российской Федерации, лицо дипломатии, мне кажется, сегодня, Сергей Викторович Лавров, браво ему. Да, и у него есть такое хобби, мы знаем, что он пишет стихи, говорят, он такой любитель писать стихи. Слышал, что и на гитаре играет. Да, вот, то есть было очень здорово. Ким, ну спасибо большое, я просто знаю, что у вас очень плотный график на форуме, спасибо, что нашли время, уделили нам буквально несколько минут. Было очень приятно. Нам очень было приятно с вами пообщаться. Взаимно. Я думаю, всем было приятно повидать. Ким Галачан у нас сегодня в гостях, друзья. Спасибо. Играйте в ЧГК и любите дуслар интеллектуальные игры. Biz davam etamiz. Шулай тереп киттек алга таба. Спасибо. Спасибо. Так, куда? Туда? В какую сторону? Так, сейчас проводим. Selam dostlar, biz devam etamiz. Bugün bizning ijodiy qonaqlarimiz shoqdi ko'p. Ham bizning bilan bugün dostlar tag'in bir ijodiy qonog'imiz Venera. Hallar nechik? Umuman aytganda, hozirmi biz? Отлично. Intellektual so'rovlardan so'ng hech cheksiz albatta nechikdir bo'lsa biz yo'l etib oldik. Ozgina xiyoliy hislarga qopilib muzika tinglarga tirishib. Ham endi albatta Venera Fasixovaning jirin bizning bilan birga tinglab oldik. Mini Miss Tatarstan konkursi prizori zo'r sahnada birinchi topqir 3 yoshida shig'ish yosi, ham tatar, rus, ham ingliz tili bilan shug'ullana, qiziqsina. Ham endi turli fanlarda olimpiadalarda jenguvchi, ham prizor ismini yovli. Aydagiz do'stlar, onun tovushi bilan, ham uning talantlari bilan yaqindan tanishib olaylik. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım, dost işlerim. Hey dostlarım, dostlarımla, dostlarım, dost işlerim. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başım işlermin. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başım işlermin.
dersen bişke bulerlik. Olma bulsa şunday bulsun dersen bişke bulerlik. Dostun bulsa şunday bulsun senin için ulerlik. Dostun bulsa şunday bulsun senin için ulerlik. Hey dostlarım sizden bilen şad benim ko'ngillerim. Hey dostlarım sizden bilen şad benim ko'ngillerim. Doğra şulay şadlık bilen gitseydi ömürlerim. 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 Kaynar alkışlar Venera. Bugün bilasizmi intellektual turnir bo'lacak. Seningcha kim jengacak intellektual turnirda? Belki Oznaqay'dır. Belki Oznaqay, sen Salat Oznaqaydan, durustmi? Yo'q, men ruhiyatdan. Nishin Oznaqay jengilab deyirsin seningcha? Bilmeyim çünkü onda bizning do'stlarimiz ham Salatda dushmanlar yo'q. Shunga ko'ra biz bitinimiz yaqin do'stlar shekilli. Bekşa, belki Oznaqay jengir, belki başka bir alan dostlar bizden tezden bilashakmiz. Shulay bir retten biz olanlar bilan tanışuvni davom etamiz. Ham bilsang bil, bilmasang siylab jibaram rubrikasi ham ma'lumotlarimiz sizga og'a bora. Shulay turib, jonli Salat to'lqinida qoling'iz. YouTube kanalidan tur efirda biz bit Salatni ko'rsatamiz. Olanlar bilan tanishuvni davom etamiz. Kimda qolgan yig'ali? Salat Tulpar. Forumning eng yosh olani. Ular menda 2020-yilda keldilar. Ular Boshqirdistonda Babay o'tari degan yerda o'rnashdilar. Bilasiz kelsa, ulardan turklar tugul, artillar. Bu yil birinchi topqir forum territoriyasida yashaylar. Ular arxitekturani ham tarixni o'rganalar. Ham ularni shoyartibqina biylar olmalari deb yurtalar. Salat Oznaqay 2021-yilni ular yil olani ismini loyiq bo'ldilar. Ularning o'zinchalikli belgilari Arafat. Ularning tub bosimi, suranlar, jurlar ham prezentatsiya. Salat Botar forumning eng yosh olani, lekin ularda eng uzun smena. O'zinchalikli razdatkalari Durustanda o'zinchalikli. O'zgan yilni ularda tuzush yashilitkasi edi, bu yil chiqarilish tasmasi. Shu vaqtdan aligi olan ham naq mana shunda ularga yangi baza tuziladi. Izgi Shishma. Ul bar tik studentlar uchun yasalgan alan. Ularning devizi ne qadar og'ir bo'lsa da og'im suv yo'lin tomar. Ularning logotipida iman yofrag'i tushirilgan. Bilasiz kelsa, ular 6 forumda qatnashadilar. Jay kuni Salatga kelsang, bir nindi dengizida kerak tugul endi malay. Dengiz tovushi eshitilar. Bu Salat qirim ekan, xavf o'tix. Shul jamoat biz endi Salat olanlari bilan tanishib chiqdik. Hozir endi so'zni beram studiyaga. Zo'r rahmat Fail Bayazitov bizning bilan bugun olanlar bilan birga tanishib yurib, hamondagi to'plangan ma'lumotlarni bizning tomoshabchilarimizga ko'rsatib borar. Shuning uchun unga ayrim ravishda rahmatlarimizni, salamlarimizni ham endi bir olanda qolib bizga keri qaytsa ming rahmatli bo'lib qolirmiz deb umidlanib qolamiz. Chunki bu kishi bizga mundada kerak dursan kerak. Ammo lekin olanlar bilan shin-shindan birga yashab, ularning oşamlıkların, riziklarında təmlərin bilib qalğan bizning korrespondentimiz, müxabirimiz deb aytsak, dürüst bulardır dostlar. Biz indi Salatli yoshlar bilan tanishuvni davom etamiz. Ham bizning bilan bugun birga munda bek Salatli, bek qiziqli shaxsimiz Zarina Valiyeva dostlar, o'zining motor jirlari bilan. Zarina turli konkurslarda qatnasha, o'zi Qozon qizi. U jirlamagan musical, spektakl, kliplar qolmagandır. Endi Zarina turli janrlikların tavuşlarını da çıqara ola. Shoyanlar ham topqirlar klubining o'yinchisi, usta pianist, biyu
Yani kıskası iskitkich sәләтле kız bugün bizning bilan birga sәләт, canlı sәләт efirinde bizning YouTube kanalımızda hem bizning studiyamızda. Zerine selam, ayda seni de tınlab alıqarı. Cet air qui m'obgère joue à nous. Cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient de ces lieux de gémir. Traîner pas seul mi musicien. Un jour cette mer de folie. Sans faux j'ai volé des repoints. Mais il n'a que pour les paroles. Parle toujours avant moi et sans moi, couvre-moi. Padam, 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 il arrive un courant derrière moi. Padam, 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 il m'a fait le coup de souviens-toi. Padam, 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 il m'a fait le coup de douille-doigt. Et je traîne après mon slip de je viens. C'est elle qui se tourne à cœur. Il dit rappelle tous les amours. Rappelle-toi pour cet ton tour. D'un pas de Rosencourt n'est le bras. Avec ton souvenir sous les bras. Un jour cette mer de folie, s'en fout, j'ai volé des repoints. Il n'est que pour les paroles, il parlait toujours avant moi et sans moi, couvre-moi. Padam, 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 il arrive un courant derrière moi. Padam, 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 dès toujours qu'on avait un rabais. Padam, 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 il m'a fait le coup de douille-doigt. Et je traîne après mon slip de je viens. C'est elle qui se tourne à cœur. Zor rahmet Zerine, merci beaucoup. Dik şey buldu bu. Gümmen etken bir şey. Как французский? Fransız dili ağırdır. Нет, bu big motor язык. Hem big lегкий, şulay tekey. Rahmet bek zor, rahmet dostlar. Zerine bilen sağ bulaşabız. Şunday sәләтле balalar bizning bilen birge mında. Biz indi devam etemiz. Şulaydır bugünkü efirimiz neştir bu sağlar şunday ideya bulgan kibik. Şunday жылы atmosferada sizning bilen birge şu motor divanda o'tirib сөйләшкәндә күзебезне ачып йомганда үзенең логическое завершение дигәнебез мантыгы яктан караганда үзенең нәтиҗә соңгы ноктасына барып килде, барып җитте, барып тоташты дисәк тә була һәм саубуллашырга туры килә. Әмма дә ләкин саубуллашыр алдыннан барыгызга зур рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Безнең белән бергә булган өчен, безне караган өчен, без сәләтне күзәтеп барган өчен, сәләт еракта булсагыз да сәләттән аерылмыйча,
сәләтнең кызыклы, драйвлы, энергия тулы барлык тапшыруларында да, барлык чараларында да онлайн рәвештән, жанлы рәвештән катнашып торганыгыз өчен. Ә инде бүген саубуллашсак, димәк, иртәгә тиздән сезнең белән бергә безнең студиябызда очрашырбыз һәм бергә кызыклы шәхесләр белән, күренекле, кызыклы, сәләтле яшьләр белән бергә әңгәмәләребезне дәвам иттерербез һәм инде сөйләшү вакытында сезнең белән бергә кызыклы яңа проектлар да уйлап чыгарырбыз. Сәләт белән булыгыз, сәләтле булыгыз, сәләттән аерылмагыз, дуслар. Жанлы сәләт студиясы YouTube каналында махсус сезнең өчен сәләтне күрсәтә. Күрешербез. Пока-пока.